Исәнмесез, эфирда адымнар тапшыруы, студияда Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Балык үрчетәм дип фермер арендаға буа ала. Бу декабрьдә аның җире. Суның астындагы җире генә, суның астындагы җире. Суда кирмей даже. Сусыз балык бизнесы койдан шери. Шүпшар реформасы бюджет оешмаларына килеп терәлә. Бурычка шүп ташырга теләмәгән операторлар миллионнар көтә халык бәясенә күрә сыйфатын. Вакытында шушы авырлыгын bir атлап чыкмасак, да киләчәктә регуляторга бәяберне бик авыр булачак. Бер тиен акча үзләштермичә дә ришвәтчеләр исемлегенә эләгү булмас димә дөнья бу. Минем хәлем яхшы дип әйтеп булмый, чөнки минем хәзер кулым төште. Тантананың ямен җибәргән ел вакыйгасы спектакльне барып карамыйча гына бәя биреп буламы? Бармаклар бер тигез булмаган кебек, шулай ук фикерләр дә төрле кешеләрнең. Календарда яз, урамда кар, табигатьтә кышның 4нче ае диярсең. Яз гадәттә чистарыну вакыты, без бүген кояш көтә тапшыруны шүп темасыннан башларбыз. 3 ай буе республика яңа реформа шартларында яши. Көнкүреш калдыкларын районнарда 2 төбәк операторы җыя. Бу көнбатыш һәм көнчыгыш зонасы. Тик бу атнада ачыкланганча реформа бер урында таптана икән. Эш шунда ки төбәк операторлары бюджет оешмалары белән килешү төзи алмаган. Сәбәп нидә соң? Республикада шүп чыгару өчен яңа тарифлар декабрь ахырында гына кабул ителде. Ә мәктәп бакчаларының еллык бюджеты иске бәядән саналган була. Оператор исә бу акчага риза түгел. Хәзер бюджет оешмалары килешү төзегән күршеләре контейнерына сукмак сала, операторлар акча даулый. Шүпнең хәзер алтын бәһәсе кебек мөһим мәсьәлә булуына Нияз Рахман инанды. Балык бистәсендәге бәләкәч бакчасына бүген 76 бала йөри. Бу аз түгел, димәк шүптә шактый җыела. Балыклар ашарга шушы чиләкләргә салына. Шушы чиләкләргә салына һәм көн ахырында алар түгелә чистартыла. Шүп реформасы дигән яңалык монда да килгән, тик әлегә ничек бар, шулай эшлиләр. Нормативларга килгәндә узган елгы төзелгән договор төзелгән нормативлар буенча бара безнең. Балык бистәсендә 21 балалар бакчасы, 20 мәктәп һәм 2 өстәмә белем бирү учреждениесе бар. Яңа схемага республика гыйнвардан күчсә дә шүпне 2006 елда кабул ителгән нормативлар буенча чыгаралар. Хикмәт акчада. Бюджет 2019 елга яңа тариф кабул иткәнчә раслана. Аны бозу, закон бозу булыр иде. Чөнки үзебездәге инде куркып торабыз. Нинди формада һәм нинди суммада кайтып җитәрләр икән бу безнең договорлар дип, килешүләр. Әмма ләкин тагын бер кат шуны исбатлап кына әйтәм сезгә. Чөнки алар безнең үзебезнең 2019 елга куйган лимитларны алып төп максат итеп шушы суммаларга нәтиҗә ясарбыз дип торалар. Төбәк операторлары белән килешүләр бүген мәктәпләр белән генә түгел, барлык бюджет оешмалары белән дә юк диярлек. Менә күршедәге Дельфин спорт комплексы, монда көн саен 500 кеше шөгыльләнә. Бер җаен табалар, әлегә шүпне чыгаручы оешмаларга бурычка хезмәт күрсәтә. Барбер пока әле расценкалар билгеле түгел, бәяләр. Шуңа күрә былтыргы ни белән пока эшләп торабыз. Акчаны пока түләмибез. Бюджет оешмалары бурычка яшәгән вакытта халык яңа бәяләргә күнегә. 76 сум түлибез. Әле күпме түлидегез? 35 сум бер кешегә ул. Кыйммәтендә аны бит контейнеры бернәрсә пятница бер кирәләр. Без әлмәткә күчәбез. Буяк районнарга Гринта хезмәт күрсәтә. Әлеге балалар йортының эше быелдан яңа тарифка килеп төртелә. Алар килешүне гыйнвар аеннан Гринта белән төзүен, тик без шүп чыгаруның көннәрен әзәйттек һәм шуңа күрә бераз үзебезгә экономия ясадык. Әгәр дә без теге елларны 6 көн шүп чыгарсак, без быелга аны 4 көнгә генә калдырдык. Әлбәттә, моңа кадәр кеше башына 25 сум туры килсә, хәзер ул 3 тапкырга арткан. Дәүләт оешмалары һәм идарә итү компанияләре белән уртак фикер эзлибез диләр районда. Договорларны төзүп киләбез. Да, бюджет оешмаларында практически уже төзелеп бетеп маташа уже договорлар хәзер управляющий компаниялар белән договор төзү өстендә барабыз. Ну, бу договорларны төземичә булмый. Чөнки шушы законны вакытында шушы авырлыгын бер атлап чыкмасак, да киләчәктә регуляторга бәяберне бик авыр булачак. Килеп чыккан хәл хакында бу атнада Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитетында зурдан сөйләштеләр. Килешүләр әлегә юридик затлар белән генә теркәлә. У нас основная проблема в том, что у нас выручки не хватает. Нәтиҗәдә безнең керемнәр 2-3 тапкырга кими. Тариф буенча бер айга керем 250 миллион сум булырга тиеш иде. Тик ул сумма 90 миллионнан артмады. Аерма бик зур. Без хәзер бу мәсьәләдән чыгу юлларын эзлибез. Көнчыгыш зонада эшләүче икенче төбәк операторы Гринта да шундый ук мәсьәлә белән очрашкан юридик затлар белән эш җайлаша. Ә менә бюджет оешмалары
бюджеттан уза алмый. Бүгенге көндә без 33% юридик зат белән килешү төзедек. Менә бюджет оешмалары белән авыр, барысы да килешми, аларның һәрберсе белән аерым эшләргә туры килә. Төбәк операторларына киңәш бердә җитәкчелек килешүләр төзәргә һәм бу мәсьәлә буенча вакытны сузмаска. 1 апрельгә кадәр бу эшне башкарырга кирәк. Әгәр дә аерма 2%-ка гына булса, моны хәл итә алыр идек. Без бит районнарны да еш җыеп сөйләшәбез. 3 тапкырга арттыру мөмкин хәл түгел. Ачыкларга кирәкле тагын бер мәсьәлә өскә чыга. Яз җитү белән карасына шүпчәр гына түгел, әлеге реформага бәйле булган кайбер проблемаларда баш калкыта башлаган төбәк операторлары бүген түләүнең квадрат метрлар буенча булуы түгел, нәкъ менә кеше башыннан җыелуы кайбер буталчыклар китереп чыгарады. Чөнки кемдер пропискада авылда, үзе шәһәрдә тора, түләүне нәкъ менә теркәү урыныннан башкара. Моннан тыш халык исемлекләрен тәкъдим итү буенча да кайбер сораулар барлыкка килгән. Лаеш районының Габиш авыл җирлегендә дә халык саны теркәүдән шактый аерылады җитәкчелек, чөнки ул шәһәргә якын һәм халык агымы монда еш үзгәреп тора. Шәһәрдә түгел, авылда яшәп шүплиләр. Димәк, монда калдыклар күләме арта. Безнең Габиш авылында 3,5 кеше кертелгән. Тора 4,5 кеше. Алар үзләр торалар монда, җәй көне дә, төш көне дә монда, аның мусор шүплеге Лаешта хәленә шундый булса, бу районында ул барас үзгә. Теркәлеп тә читтә яшәүчеләрдән алу гына авыррак булыр, чөнки алар үзләре дә тегендә шүп чарчыган өчен квитанция буенча түләү түлиләр бит. Әгәр дә андый шундый кыенлыклар килеп чыкса инде, без справкалар язып илтербез дип, йөртсәгә справкалар илтербез дип уйлап торабыз. Авыл җирендә, мәсәлән, бер йортта 5 кеше пропискада торады, ләкин анда яшәүчеләр саны чынлыкта нибары 2 генә кеше. Йорттан түләүне нәкъ менә 5 кеше өчен алалар. Артык чыгымнар икләтә түләү булмасын өчен авыл советының махсус белешмә алырга була, яңадан исәп-хисап ясау өчен. Шәһәр җирлегендә дә төбәк операторлары аптырашта, бер фатирда күпме кеше яшәвен түгел ачыклау авыр. База, еще раз повторюсь, не актуальна. Нәтиҗәдә безгә мөрәҗәгатьләр бик күп. Кемдер үлгән, кемдер инде ул фатирда тормый. Әлегә гражданнар яңадан исәп-хисап ясауны сорый. Яңа йортлар буенча да сораулар бар. Татэнергосбыт белешмәсенә караганда, Казанда гына 500 мең кеше буенча мәгълүмат бөтенләй юк. Татарстанга килгән ике оператор бүген эш системасын җайлы, төп максат шүп җыюны экологик яктан заманча итү. Нияз Рахман, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Вадим Илларионов, Айдар Хунафин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Мартның соңгы атнасында булган төп рәсми яңалыкларны барлыкта программаны дәвам иттерербез. Хәзер МММ+. Рөстәм Миннеханов бу атнада кыска вакытлы ялда иде. Эшкә ул шимбә чыга, якшәмбе Бәхрәйндә булачак. Татарстан президенты эшлекле сәфәре барышында Халыкара инвестиция паркы белән танышып, Шейх Хаммад бен Ибраһим әл-Халифа белән очраша. Әңгәмә темасы ике арада товар әйләнеше Ислам банкын үстерү. Фәрит Мөхәммәтшин бу атнада Балык Пистәсе районында булып, анда яшәү өчен уңайлы мөхит булдыру һәм социаль инфраструктураны үстерү мәсьәләләрен карады. Юллар салу, бакчалар төзү. Халык белән уралашканда ул урыннардагы проблеманы хәл итү өчен төрле юллар барлыгын искәртә. Россия президентының инициативасы буенча программалар төзелеп килә республикада да. Бу күтәрелгән мәсьәләләрне шулар аркылы тормышка ашырырга дигән исәп бар. Алексей Песошин Россия Милли гвардия гаскәрләре көнендә хезмәткәрләрне бәйрәм белән котлады. Бу ил эчендә тәртипне саклаучылар. Росгвардия аерым хезмәт булып оешканга 3 ел. Бу вакыт эчендә илдә 20 меңнән артык хезмәткәргә дәүләт бүләкләре тапшырылган. 165 Россия геройлары. Бүген Росгвардия гаскәрләре яхшы җиһазландырылган һәм бай тәҗрибәгә ия мобиль хезмәт. Сотрудники вневедомственной охраны, ОМОН и СОБР практически ежедневно спасают жизни, оказывают помощь попавшим в беду людям, задерживают преступников. Илсурметшин Казанны заманча китапханәле итмәкче. Бу атнада бинада эш барышын тикшерде. Китапханә 5 балта бистәсендә урнашачак. Бу бинага 42 ел. Хәзер аны төзекләндерә башлаганнар. Уку залына 2 яңа пыялалу өстәле. Димәк, лекциялар укып, иҗади очрашулар үткәрергә мөмкин. Күпчелек яз көтә, ул бу язны иң аянычы итеп хәтерендә калдырыр мөгаен, чөнки язгы сулар белән бергә бизнес агып китеп бара. Яңа Шишмә районының Акъяр авылында балык үрчетү белән шөгыльләнгән Илгизәр Нуруддинов 5 еллык хезмәтен югалады. Район хакимиятендә язгы ташуга шул кадәр ныклап әзерләнәләр ки, хәтта буадагы суны агызып бетерә язалар. Без астында җирле фермерның үрчеткән тонналап балыгы була. Нәрсә бу? Үз территорияңдәге актив кешеләрне белмәүме? Белеп тә уртага салып сөйләшмәүме? Республикада эшмәкәрлеккә игътибарның үзгә булырга тиешлеге иң югары дәрәҗәдә ассызыклана. Эшлекле мөхит индекслары даими анализлана. Битарафлыкның бер очрагы иң матур күрсәткечкә дә күләгә төшерерлек икән. 5 ел элек мен менә бу мондагы ирне арендага алдым.
организовать КФК и үрчете баштадым мен да балык. Илгизер Нуруддинов хәзер бу күлгә күз яшьләрсез карый алмыйм ди. Шушы 5 елда ярты миллионлап акча кертә, әлегә керем алганы булмаган. Быел түләүле балык тоту ял зонасын ачмакчы була, әмма балык бизнесы үрчи алмас мөгаен. Беренче елны 80 килограмм җибәргән, аны 1 кило үсәделәр, елына 1 килограмм. Аннан соң 140 килограмм җибәрдем. 200 тонна балык. Наверное, беткәндер шуның белән. Алла хәбәр. Балык калмады. Буадагы су куркыныч дәрәҗәгә җиткәндә ачыла торган турба бу. Ябып аша торган җайланмасы ватык булган район хакимияте җирле үзидарә белән берлектә аны алыштырырга кирәк дигән карар чыгара. Ремонт белән шөгыльләнүче ишмадан килеп ватыгын сүтеп алып китәләр. Узган елларда Буада су күтәрелгән очракта язгы сулар менә шушы 2 торба аша агып чыгып китә торган булган. Алардан тәбәнәгрәк урнашкан 3нче торбага гадәттән тыш хәлләр янаган очракта гына кагылганнар һәм су дәрәҗәсе кимүгә аны кабат томалап куя торган булганнар. Быел су туктаусыз ага, аның белән бергә маймышлар, вак балыклар эреләре дә. Гидротехник курылма һәм аның төзеклеге өчен авыл җирлеге җаваплы. Җитәкчесе безгә башта бу урынның Илгизер Нуруддинов арендалаган җир булмавын расларга теләде. Менә үз башта торган җирдә аныкы түгел. Аның җире оформить иткән җире арендага. Менә плотина, менә үз башта торган җир, менә бу штриковать иткән аның җире. Суның астындагы җире генә, суның астындагы җире. Суда кермей даже. Суны арендаламый, әмма аның астындагы җирне арендалый булып чыга эшмәкәр. Әмма бит КФХ булып оешып эшне башлап җибәргә рөхсәт биргәннәр. Буада су шулай кимегәннән эшмәкәргә зыян килүен дә аңлыйлар үзе. Бер кешенең интересына караганда күпчелек халыкның интереслары югарырак дип уйлыйм мин. Андый политика алып барылмый, чтоб балыклар бетерергә, башкасы КФХларга каршы килергә андый дигән политика вообще юк. Плотина китсә ярты авылга вреда булайды, анда кем җавап бирә? Кемнәр заниматься итә эш белән, нәрсәләргә каршы килә дип уйлыйм мин. Җайланманы ни өчен озак алыштырмауларын, суны туктатмауларын аңламый Илгизер Нуруддинов. Анда меңнәгән километр су, значит, ул су определенный нигә уровеньга төшеп бетмичә, значит, аны ремонтлап булмый. Ни өчен бу җайланманы һава шартлары уңай булганда алыштырмаганнар, бәлки суны икенче яктан томалап куеп булыр иде. Когда узнали, что она не работает? Значит, во время обследования весной. Задвижка сломалась было так. В 16 году они работают, в 17 вот в эти года. Хәзер язгы ташу әзерләнгәндә күрәсең акча табыла, әмма бер файданың бер зыяны. Безнең ниткән җибәргән буалар бар, популяция санын восстанавливается. Акырып дивасым да юк. Всё. Бер нәрсә калмаган да. Эшмәкәр әлеге факт буенча прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Гидротехник җайланма хуҗасы аны куллану нормаларын, куркынычсызлык таләпләрен үтәмәгән. Аның нинди хәлдә булуын тикшерү чаралары күрелми. Шуны күздә тотып прокуратура Акъяр җирлеге башлыгы исеменә законнарны бозу очраган юк итү турында кисәтү юлады. Аның буенча гаеплеләр дисциплинар җаваплылыкка тартылачак. Илгизер Нуруддинов узган ел ахырында КФХ булып эшләүдән туктаган була, ул физик зат буларак эш итә, аренда килешүен озынайта, үзенә эшләүче буларак теркәлергә җыенган. Әмма алга таба нидер эшли аласына өметләнми. Районда эшлекле мөхит начар түгел үзе. Республика рейтингында хәзер алар 2нче урында бара, әмма бизнес кәефе буенча 25нче урында гына. Күбрәк сатып алу, җәмәгать туклану объектлары буенча эшлиләр, әмма балык үрчетү белән шөгыльләнүчеләр башка юк. Ни өчен бу очракта эшмәкәр белән уртак тел табып булмаган? Жалоба как подарок, вот надо исходить из этого и постараться отреагировать не агрессивностью, а какими-то действиями, которые будут менять настроение бизнеса, и мы должны повернуться в сторону бизнеса. Республиканың төрле районнарында эшмәкәрләр эшлекле мөхитнең начараюыннан еш зарлана. Шундый гозерләрнең берсеннән соң район башлыкларына атна сайын президент алдында хисап тоту бурычы куелды. Хәзер шимбә сайын 3 районның хисабын тыңлыйлар. Бу очрак район рейтингында чагылышта бармы? Татарстан президенты кашындагы эшмәкәрләр хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил бу хәлне безнең мөрәҗәгатьтән соң үз контроленә алды. Мәсьәләне хакимият белән берлектә караячаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Гыйбрәт булырдай вакыйгалар бу атнада ил буенча да шактый иде. Шуларның иң мөһимнәрен Данил Сафаров туплады. Кадак. Исәнмесез. Белгородның яңа мэры Юрий Галдун бу вазифага килгәндә берничә тапкыр күңелсез хәлгә очрады. Бу атнаны ант биргәндә аңа Звездные войны музыкасын куйдылар. Бу көйгә Америка киносында кара көчләр ак көчләргә каршы сугыша. Хуш, кино башланды. Пауза. Караңгы тынлыкны мэр бозды. Башлыйммы инде диде ул. Әйе, башлагыз диде президиумдагы апа. Могу начинать? Да, пожалуйста.
Хәерчегә җил каршы дигәндәй, бу абзыйга гел эләгеп тора инде. Әле мэр булырга әзерләнгәндә, ул бер пенсионерны рәнҗетте. Ишетелми дип кычкырды абзый. Слуховой аппаратыңны алырга иде дип җавап бирде Галдун. Юрий, не слышно вас. Ахыр чиктә бүген иртәгә мэр булырга тиешле кеше шәһәр халкыннан үзенең тәртибе өчен гафу үтенергә мәҗбүр булды. Бәхетеңнең кәҗәсез дип атала бу. Еще раз прошу принять мои извинения всех вас, уважаемые белгородцы. Бу турыда кино төшерсәң, кеше ышанмас иде. Әмма бу булган хәл. 21 гасырда бу атнаны Лондоннан Германияның Дюссельдорф шәһәренә очучы самолет ялгыш Шотландиянең Эдинбург шәһәренә китә. Аэропортка кунгаш, пассажирлар гадәттәгечә кул шабалар һәм пилот әйтеп куя: "Эдинбургка рәхим итегез". Нинди шәп пилот, самолетны да матур гына утыртты. Юмор хисе дә юк түгел икән. Әмма бу шаяру булмый. Я что, сейчас в Ленинграде, что ли? Аңлаша торгач, стюардчыга да базик кондукторы сыман сорау бирә. Кемгә Эдинбургка кирәк иде? Берәү дә кул күтәрми. Ә Дюссельдорфка бөтен кеше кул күтәрә. Пилотларга ялгыш документация эләккәнен шунда гына ачыклыйлар. Әйтәм мин аны сәер таулар аша барабыз, пилот янына кереп, мин турырак юлны беләм дип әйтә алмыйм бит инде дигән бер пассажир. Менә шулай. Элек сәфәргә чыкканда хәерле юл һәм аек пилотлар телиләр иде. Хәзер бу гына аз. Диңгезгә ышканда улыгызның география дәреслеген кыстыру да мишәйт итмәс. Ты летишь в Ленинград? Нет. И я нет. Пазик дигәннән, Казан кондукторларының үз документациясе. Юк, ушу маршрутын алар бик яхшы белә. Тукталыш атамаларында төнлә уятып сорасаң да яттан әйтеп бирерләр. Иң авыры тапкырлау таблицасы икән. 15 тиендә 15 тиен, була 25 тиен. 25 булганда әле бер хәл, ә менә 27-не тапкырлау бер бәлә. Шуңа да Казан автобусларының берсендә менә шушындый шпаргалка элеп куйганнар. Кайсыгыз әйткән иде анда мәктәптә, миңа математика кирәк түгел дип. Выйти из класса! Кто забыл гол? Извините, гол забил Харламов с подачи Мальцева. Математика дигәннән бу атнада кирәге чыкты. Россия халкы ил түрәләренең күпме акча үзләштерүен саный. 4 миллиардта 1 миллиард, менә була 5 миллиард. Илдә 2 зур җитәкчене ришвәтчелектә шикләнеп кулга алдылар. Ачык хөкүмәтнең элеккеге министры Михаил Абызов, Хабаровск краеның баштагы губернаторы Виктор Ишаевларны. Татарстанда да табылды ришвәтчелекнең мисалы. Кукмараның иң ерак авылыннан Китапханәче апа. Игътибар, ул бу исемлеккә бюджеттан 1 тиен үзләштермәсә дә эләгә. Кеше шаммастай хәлне чын булса да сөйләмәдиләр. Тик абсурдка китереп җиткерелгән янынан тыныш кына узып буламы? Яныйл авылындагы китапханәче кыйссасы хәзерге вакытта авыл масштабыннан республика дәрәҗәсенә кадәр күтәрелде. Татарстанның төньягында урнашкан әлеге авылга журналистлар агыла тора, ләкин һәммәсен бер генә сорау борчый. Ничек инде бюджеттан 1 тиен дә үзләштермәгән кешене ришвәтче дип атарга мөмкин? 175 хуҗалыктан торган Яныйл авылы. Менә ул совет чорында төзелгән гади китапханә белән мәдәният йорты бинасы. Һәм аның кечкенә генә бер бүлмәсендә утырган, шыгырдый торган идәненнән йөргән китапханәче апа. Бу шау-шу Гөлнур Галимуллинаны Кукмара районы газетасы сайтында ришвәтче сәхифәсенә кертүдән соң башлана. Мин бу хәбәрне ишеткәч, үзем бик шок хәлендә калдым. Күптән биткән хәл бернинди уголовный дело булмады. Суд булмады, миңа бернинди обвинение булмады. Әйдәгез, мәсьәләнең асылын карыйк. Китапханәче Гөлнур Галимуллина 2009 елдан 2015-ка кадәр китапханәчегә йөрмәгән авыл кешеләре исеменнән формулярлар тутырган. Шул рәвешле хисап күрсәткечләрен арттырган дип яза район газетасы. Шуннан китә тикшерү, китә ачыклау. Хәзер тикшерү комитеты бу эшнең ябылган булуын әйтте. Шунлыктан аңлатма биреп тормады. Өстәмә ясау дигән припискада үтен рәшәйме? Минан нәрсәдер бирәдер уйлам. Алар зарплата утыралар, оларга бернинди артык премия да бирми, ул зарплата утыра. Алтын урлап, урман сатып, акча үзләштереп, яшыл акчаны кемгәдер төртеп, коррупция матдәсенә эләгеп була. Ә менә сез китап укучылар санын арттырып эләгеп карагыз. Ни өчен безнең китапханәне коррупция кертәләр микән дип? Менә шул булды беренче реакция. Туры килүен генә әйтсен аның. Бу атнада федераль дәрәҗәдәге нинди түрәләрне ришвәтчелектә гаепләп кулга алдылар.
Элекеге министр ачык хөкүмәт җитәкчесе Михаил Абысов 4 миллиард сум үзләштергән диелә. Хабаровск крайының элекеге губернаторы Виктор Ишаевны 1 миллиард сум урлауда гаеплиләр. Ә булар рәтенә керүче Гөлнур Галимуллина ничә сум үзләштергән соң? 0 сум да 0 тиен. Битерләр библиотекадан куркып язган инде. Миллиард урлаган әйбер түгел инде, миллион урлаган әйбер дә түгел. Мондый авылларда библиотекалар бетерүе ярамый. Бетерергә тиеш түгел, мәктәпне без тутырга тиеш, актык укучыга хәтле тора кирәк. Бу мәсьәлә хәтта Татарстан президенты каршындагы ришвәтчелеккә каршы идарәсе вәкилендә дә бәхәс уятты. Видимо, бу барыбер тиге шул китапханә бетмәсен өчен, китапханә беткәч тиге мәктәпләре бетмәсен өчен авыл аннарсын бетә дип загнали, может быть, даже в такую ситуацию. Китапханәче Гөлнур Галимуллина бу вазифада 15 ел эшли. Район һәм республика дәрәҗәсендәге конкурсларда җиңүче һәм районда Курчак театры булдырган бердән-бер китапханә җитәкчесе. Менә без моны үз балалар белән үзебез папимашыдан ясадык. Менә шүрәлеләрне, костюмнарын тиктек. Декорацияларны үзебез ясадык. Через Кукольный театр Миркниги дигән грант яздык. 120 мең акча оттык һәм шуңа без курчаклар алдык. Бик тырыш, бик булган. 49 китапханәче арасында бердән-бер хезмәткәр үзендә Курчак театры оештырып, балаларга районның күп авылларында балалар бакчаларында шул спектакльне күрсәтеп йөргән кыз. Бу инде авылда шушы халыкның бүген библиотекаң бетсә, иртәгә клубың бетәр, берсе көнгә мәктәбең бетәр. Шуңа күрә шушы авылда булган библиотеканың күпмедер булгандыр инде. Безнең дә гаеп карап бетермәгәнбездер бәлки. Ну бу бернинди коррупция дип шутламыйбыз без моны. Авылда коррупция юк ул. Кеше сүзе кеше үтерә халык. Ә бит коррупция дигән яла да ахыр чиккә җиткерә яза ала. Минем хәлем яхшы дип әйтеп булмый. Чөнки минем хәзер кулым төште, минем эшкә карата дагы менә балалар белән без спектакль бутна куясы хәзер аны да күчердем мин. В наше время, Сережа, можно украсть велосипед и все здоровье отдать в тюрьме. А можно воровать вагонами и всегда оставаться на плаву. Кукмара районыннан Айзат Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Без дәвам иттерәбез. Туй үпкәсез булмый диләр халыкта. Тантана да үпкәсез булмый икән. Бу атнада Татарстанның театр дөньясындагы Оскарга тиң вакыйга Тантана премиясын тапшырдылар. Тик төп номинация ел вакыйгасы ризасызлык уятты. Чөнки абсолютны сайлау урынына монда жюри 4 җиңүчене билгели. Күз алдына китергәнсездер, республиканың иң көчле 4 труппасы үзләрен 100% камил дип санап премия көтә. Аларны сез 25% дип кенә бәялиләр. Айгөл Бәдретдинова объектив эзләде. Камал театрының кичке утлары алкышлар иң-иңнәрне билгеләү. Үзеңне бурычлы итеп хис итәсең. Сиңа премияны тапшырганда, чөнки ул барыбер ниндидер аванста дигән мәгънә ята инде һәрбер премиядә миңа калса. Игътибар бар, юк түгел, Аллага шөкер. Һәр елны да я берне, я икешәрне, хәтта өчәрне алып кайткан номинациягә бүләкләр алып кайткан елларыбыз да бар. Иң яхшы театр әсәрен быел ел вакыйгасы номинациясендә сайладылар. Аңа 4 спектакль дә вакылды. Опера һәм балет театрынан Сөембикә операсы, Камал театрында куелган Тормышмы бу спектакле, Яшь тамашачылар театрынан монолог жанрындагы Балбес спектакле һәм иммерсив жанрдагы Анна Каренина. Һәрбер иҗат төркем әлбәттә 100% җиңүгә өметләнә, әмма бер номинацияны 4кә бүлеп барысына да бер төрле диплом тапшырдылар. Нәтиҗәдә һәрберсе 25%-ка гына көч куйган булып чыгамы. Как в эту номинацию попали такие разножанровые произведения. От нашего театра оперного была опера «Сюмбике». То есть иммерсивный спектакль – это вообще нечто новое для вообще города и республики в целом. На мой взгляд, было бы правильно. Минемчә, бу номинация бөтенләй кирәк түгел, чөнки ел вакыйгасы ул бит ниндидер спектакль генә түгел, ә мәсәлән театр дөньясына кемнедер килеп керүдә булырга мөмкин. Һәрбер кеше ел вакыйгасын үзенчә күрә. Быелгы тантана күрсәткәнчә, монда бердәм сайлау алымы юк. Буларны шагаштырып булмый. Элемент тарамында хәтта тагын берничә театрны дагы спектакльне үстәр идем. Туры ярып әйткәндә, бу берсендә үпкәләтмәс өчен кебек килеп чыга. Ә бит аерым алып караганда һәр спектакль чыннан да ел вакыйгасы булырга лаеклы. Резда Хиярова белән Ренат Харис либреттосына язылган Сөембикә операсы татар халкы күптән көткән милли премьера. Режиссер Диана Сәфәрова куйган Анна Каренина гомумән моңарчы булмаган театраль яңалык. Ә Яшь тамашачылар театрының Балбес спектакле аншлаг ясый. Ничек сайлап алдылар, ничек мине шул критерийләрне белмим. Әмма минемчә бер номинациядә шундый 4 төрле спектакль
Ул дөрес тә түгел. Ситуация говорит. Быел кызыклы эшләр чыннан да бик күп иде. Ел вакыйгасы тирәсендә барган бәхәсләр шуны дәлилли. Бәлки конкурсның үзенә номинациялар җитмидер. Барыбер миңа калса ниндидер нәтиҗәгә килү дөресрәк булырдыр. Бәлкем яхшырак кемдер канәгать булмыйча калса, ләкин ниндидер бер генә ел вакыйгасы булса, ул чыннан да вакыйгага әйләнер. Тормышмы бу спектакль куйган яшь режиссер Айдар Җаббаров үзе дә бөтенләй яңа карашлы, татар театрына яңа сулыш өрүче, ел ачышы була алыр иде. Ел вакыйгасына лаеклы тормышмы бу спектакльдә күләгәдә калган кебек. Югыйсә ул быел алтын битлек конкурсына бер юлы 6 номинациядә тәкъдим ителгән иде. Халык сүзе бар бит, туй үпкәсез булмый дип. Мин кел шуны кабатлыйм, чөнки ниндидер вакыйганы, менә мәсәлән, тантана ул вакыйга театр өлкәсендәге кешеләргә, артистларга. Анда да ниндидер әлбәттә үпкә яки килешмәүләр булырга тиеш, чөнки без һәрберебез төрле бармаклар бер тигез булмаган кебек. Быел бик күп заявка булды, 50-дән артык заявка. Һәм инде соң башланды ул эш. Январь азагында, инде февральдә чыгарга юлга. Шуңа күрә менә быел видео форматта карадык без. Жюри составында быел Мәскәүдән дә театр тәнкыйтьчесе бар. Ул татар телендәге спектакльләргә объектив бәя бирә аламы? Тавышны онлайн бирү дөресме? Һәм гомумән театрны залда утырып карамыйча бәяләү мөмкинме? Сораулар күп. У меня просто не было физической возможности посмотреть все. Барлык спектакльләрендә карау мөмкин түгел. Алар 20-дән артык, әмма үз һөнәрен белүчеләр видео язмадан карап та объектив бәя бирә ала. Шуңа да карамастан мин түгел әйтә алам. Барып караудан да әйбәте юк. Примерно так действует «Золотая маска». Они действительно ездят по всем городам, отсматривают эти спектакли. Тагын бер сәбәп, тантана премиясе игълан ителгәннән соң Сөембикә операсы мәсәлән бер тапкыр да куелмаган. Аны компьютердан гына карарга мәҗбүр булалар. Бәлки конкурсның шартларына үзгәреш кертер вакыт җиткәндер. Хәзер гомумән ел вакыйгасы номинациясын бетерү тәкъдиме яңгырый. Аның урынына ниндиләре барлыкка килер? Кабат бер алманы 5кә бүләргә туры киләчәкме? Айгөл Бәдретдинова, Филүзә Хәмидуллин, Алмаз Зиядинов, Андерсон Тальцев, Фирих Хабибуллин. Яңа гасыр каналы. Шушының белән бүгенге программа тәмам. Киләсе атында күрешербез. Исән-имин булыгыз.